Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. 18 елдан соң проблема шишелә. 5101 йортындагы авария хәлендәге подъездлар ниһаять торгызылачак. Мәләкәс аша күпер 60%-ка әзер. Хәзер эш барышы нинди этапта бара? Чаллыда татар егете бәйгесе финалы үтте. Җиңүче исеме билгеле. Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы йоктыруның 277 яңа очрагы ачыкланган. Шуларның 80-е 18 яшькә кадәр булган балалар. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгыннан хәбәр итүләренчә 21 кеше хастаханәгә салынган. Иң күп авыручылар Казанда 62 кеше һәм Чаллыда 10 кеше. Шулай итеп, 29 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 136705 очрагы билгеле. Аларның 126868-е терелгән, 946-сы узган тәүлектә. Проблемалы 5101 йортындагы авария хәлендәге подъездлар ниһаять торгызылачак. Чаллы халкы реконструкцияны 18 ел көтте. Хәтта яшәү өчен яраксыз фатирлардан кешеләрне күчергәннәр иде. Хакимият 2 дистә буш фатирны төзекләндерергә ниятли. Шәһәр мэры Наил Мәгдиев күчмә киңәшмә оештырды. Анда безнең төшерү төркеме дә катнашты. 5101 йортын тораксыз фундамент аркасында 2004 елда ук авария хәлендә дип таныйлар. Ул вакытта халыкны 58-12 йортындагы фатирларга күчерәләр. Подъездлар 18 ел авария хәлендә булган. Хәл әле күптән түгел генә үзгәрә башлады. Нигезне ныгыттылар. Проект оешмасы авария хәлендәге фатирларны торгызу проектын әзерләде. Можно приглашать специалистов и дать хорошее служебное жилье. Врачи нужны? Очень. Нужны. Ремонт эшләре 80%-ка төгәлләнгән. Реконструкция тамамланганнан соң муниципаль фонд ремонт ясалган 17 фатир белән тулыландырылачак. Наил Мәгдиев билгеләп үткәнчә, аларның бер өлеше чит шәһәрләрдән килгән табиблар өчен хезмәт торагы буларга файдалана алачак. Алар монда үз грантларыннан файдаланып күчемсез миллек алганчыга кадәр яши алачак. Завершаем эту не очень хорошую историю 18-летнюю, которая случилась в силу разных причин. Фундаменты были, проблемные, но все это сейчас удалось исправить. Есть проектно-сметная документация, есть полная уверенность, что вся эта история завершится благополучно. Барлык фатирларда да тәрәзәләр алыштырылган, торак чиста төзекләндерү белән файдалануга тапшырылачак. Ремонт якынча 40 миллион сумга төшәчәк. Төзүчеләр сүзләренә караганда, йортны реконструкцияләү апрель ахырына тәмамланачак. Лилия Гатина, Руслан Бикмухамметов, Ленар Султанов, яңалыклар. Мәләкәс аша күпер 60%-ка әзер. Аэродром урамыннан Батынчук урамына кадәрге участокта автомобиль юлын реконструкцияләү узган елның августында башланган иде. Хәзерге вакытта юлчылар тарафыннан күпернең пролет корылмалары төзелде. Безнең төшерү төркеме эш барышын бәяләде. Хәзерге вакытта юл төзүчеләр алдында ГЭС һәм Мәләкәс Аръягы бистәсе ягыннан чистарту корылмалары төзелешен тәмамлау бурычы тора. Моннан тыш дренаж системасы, яңгыр сулары канализациясе, шулай светофорлар һәм яктырту баганалары урнаштырылачак. Объектта уртача 150 хезмәткәр эшли. Теперь у нас в самой активной фазе находится строительство очистных сооружений и строительство ливневых коллекторов, которые будут принимать воду и направлять ее как раз на очистные сооружения. После этого мы уже перейдем непосредственно к строительству дороги. Материалларның бәясе икътисади вазгыятькә бәйле рәвештә кыйммәтләнде, әмма объектны төзүне дәвам итәләр дип аңлатты подрядчы. Күперне 1 сентябрьгә ачарга планлаштыралар. Хәрәкәт 4 полосалы, һәр якка 2-шәр юл булачак, шулай ук җәяүлеләр зонасы да төзекләндереләчәк. Кроме этого объекта у нас достаточно много планов по дорожному строительству и ремонту в наступившем 2022 году. Это и строительство и ремонт дороги по проспекту Дружбы народов. Это и расширение строительства, по сути, новой дороги с выездом на Азмушкино и поселок Новый, 4-сторонняя полоса движения. Это и подъездные дороги с социально-культурным объектом. Быел юл эшләре планына тагын берничә объект кирде. Шулай итеп, Халыклар дуслыгы проспектынан, Тынычлык проспектынан Чулманга кадәр, Шамил Усманов урамында Халыклар дуслыгынан алып Академик Королев урамына кадәр төзекләндерү эшләре планлаштырыла. Лилия Гатина, Руслан Бикмухамметов, Айдар Мусин, яңалыклар.
Ярыш алуда кул көрәше һәм милли көрәш буенча бөтен Россия ярышлары узды. Алар Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган иде. Шәһәргә бөтен илдән иң көчле спортчы мөселманнар 100дән артык катнашучы килде. Тик хаҗга юллама алган җиңүче нибары берәү генә. Ярышлар башланыр алдыннан туганнарының үгіт нәсихәтләрен яңгырада өстәүнә Руслан Хамидуллин танылган спортчылар гаиләсеннән. Аның әнисе, әтисе һәм абыйлары кул көрәше буенча шәһәр, бөтен Россия һәм хәтта халыкара ярышларда җиңүчеләр һәм призерлар булдылар. Мин монда килдем, дусларны, кардәшләребезне күрергә, әлхәмдүлилләh, бер ел күрешмәдек. Һәм үземне тикшерергә мин бит тоже яратам көрәшергә. Мөхәммәд Хабибуллин 6 ел дәвамында Билбау көрәше белән мавыга бу спорт төренә ул шулай ук спортчылар булган әтисе һәм бабасы аркасында эләккән. Көрәшче сүзләренә караганда ярышлар бик авыр, көчле көндәшләр күп. Көндәшләр көчле, авыр. Бүтесе әзерләнгән, бүтесен беләм. Шул әйбәтләп көрәшеп чыгыш ясарга. Көрәшергә бөтен Россиядән 100гә якын катнашучы килде. Физик көчтән тыш мөселманнарның белемнәре дә тикшерелде. Бу турнирда көрәштә катнашалар бары тик намаз укучы яшьләр. Чөнки без аларны инде көрәшкә кергәнче тез үткәрәбез намазда булган сораулар белән. Төрле авырлык категориясендә беренче урыннар берничә булды. Мәккәгә хаҗга бару хокукын бер генә кеше отты. Шул көрәштә һәм көрәш буенча барлык җиңүчеләр арасында җирәбә салынды. Бу юлы уңыш Түбән Кама спортчысы Шамил Хакимовка елмайды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолыда татар егеті бәйгесенең финалы үтте. Быел ул шәһәребездә 20нче тапкыр уздырылды. Конкурста катнашу теләген 100гә якын егет белдерде. Әмма финалга бары тик 11 генә чыкты. 16 яшьтән алып 25 яшькә кадәрге егетләр сәхнәдә һәр яклап үз осталыкларын күрсәтте. Әмма җиңү бер кешегә генә бирелде. Татар егете исеменә Балтач районыннан Инсаф Халиуллин лаек булды. Миңа 21 яшь, мин Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында белем алам. Мин татар егете бәйгесендә беренче тапкыр катнашам һәм үземне сынап карарга булдым. Татар егете буларак мин татар егете булырга тиеш. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. С 30 марта по 2 апреля приглашаем на выставки «Леспром», «Деревообработка», «Мебель-2022», ВЦ «Экспо Кама».